Саба районына эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры Марсель Миннуллин килде. Район хакимиятенең утырышлар залында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Төбәк-ара клиник диагностик үзәге баш табибы Рөстәм Хәйруллин, үзәк хастаханә табиблары, шәфкать туташлары һәм башка җитәкчеләр катнашында 2023 елның эш нәтиҗәләренә багышланган зур киңәшмә булып үтте. Сәламәтлек саклау өлкәсе бүгенге көндә берничә төрле проектны тормышка ашырып хезмәт куя. Халыкның сәламәтлеге сагында торучыларның төп максаты авыручылар санын киметү, гомер озынлыгын арттыру. Соңгы елларда саннар да уңай үзгәреш кичерә. Ширне давылауга караганда иң яхшысы аны профилактикалау. Халыкка диспансеризация уздыру ике як өчен дә мөһим. В 2023 году продолжена была углубленная диспансеризация граждан, перенесших новую коронавирусную инфекцию. При плане 2435 человек прошли 2866, что составило превышение плана 117,7%. Районның сәламәтлек саклау өлкәсендә 64 табиб һәм 244 урта медицина хезмәткәре эшли. 2023 елда бер табиб-невролог, бер табиб-кардиолог, 2 фельдшер эшкә кайткан. Медицина ярдәменең мөмкинлеген арттыру өчен фельдшер ярдәмчесе эше оештырылды. 40 фельдшер ярдәмчесе кече медперсонал буларак эшли башлады. 2023 елдан Саба районы хастаханәсе МКДЦ белгечләре кураторлыгында стационар дәвалануда 89, 150 пациент югары квалификацияле белгечләр тикшеренүдә булган. Бүгенге көндә өлкәннәр арасында үлем очракларының күпчелеге сулыш юллары, кан әйләнеше һәм яман шеш, нерв системасы авырулары сәбәпле килеп чыга. Балалар күбрәк бронхит, тонзиллит, ишәк инфекциясе белән мөрәҗәгать итә. В Сабинском районе проживает 6965 несовершеннолетних, из них от 0 до 14 лет 5855 детей, от 15 до 17 лет 1110 подростков. Сабинский район обслуживает 8 педиатрических участков, все участки укомплектованы. В амбулаторном звене работает 8 педиатров, из них 6 в Сабинской ЦРБ и 2 в Шаматанской участковой больнице. Один педиатр по совместительству является заведующий детского отделения, в роддоме работает неонатолог. Дети проходят профилактический осмотр и консультируются с узкими специалистами из взрослой сети. Доклад белән Шәмәрдәндә урнашкан плазма үзәге вәкиле дә чыгыш ясады. 15 ел эшләү дәверендә үзәктә барлыгы 32900 литр плазма әзерләнгән, 1600 плазма доноры теркәлгән. У нас является заготовка, хранение, обеспечение, подготовка безопасности донорской плазмы, обеспечение создания условий для осуществления контроля качества заготовления донорской плазмы, проведение клинической лабораторной диагностики, пропаганды среди населения безвозмездного донорства. Район башлыгы Рәис Миннаханов үз чыгышында плазма үзәгенең мөһим эш башкарганын ассызыклап үтте. Табиб-трансфузиолог мөрәҗәгать итеп халыкны күбрәк җәлеп итәргә, пропаганда эше алып барырга кирәклегенә басым ясады. Барлык табибларга үзегез дә сәламәт булыгыз, халыкка да даими медицина тикшерүе уздырып, ширне кисәтеп торыгыз дигән фикерен әйтте. Елларда ширне башлангандар вакытында барларга, шуның өчен диспансеризация вакытында, медосмотр вакытында узарга дип сөйләштек. Борис Маргарович, на самом деле, один из самых продвинутых в медицинской теме глав муниципалитетов. Со многими все районы ездил, но, наверное, самый посвященный в медицинскую тему и который понимает это все изнутри, этого плана. И начал он свое выступление как раз из того, что диспансеризация, абсолютно разделяю его мнение. Получается, что диспансеризация это оставлено на откуп медикам, медперсоналу, нам. Докладлар тыңланганнан соң җыелышның күңелле өлеше бүләкләнү башланды. Эшендә яхшы күрсәткечләргә ирешкән, хезмәтен намус белән башкарган медицина хезмәткәрләренә сәламәтлек саклау министрлыгы, район башлыгы һәм хастаханә баш табибының рәхмәт хаты тапшырылды. 1000 төрле авыруларга дава тапкан, үлем белән көрәшеп ятучыда да өмет уята алган, күпме кеше гомерләрен саклап калган шәфкать ияләрен без яратып, ак халатлы фәрештәләр дип йөртәбез. Тик бу аклык артында күпме тынгысызлык, эзләнүләр, йокысыз төннәр, борчылу, күз яшьләре икәнен барыбыз да аңлап бетермибез. Кайвакытта рәхмәт әйтергә дә онытабыз кебек. Нинди авыр, җаваплы эш бит табиб һөнәре, алар кулында кеше гомерләре.